Халыкара кимәлгә килгәндә, башкорттар тураһында тел булһынмы, мәдәният булһынмы, туган якты өйрәнеүгә арналган материал булһынмы, мәгълүмат етешмәй. Казактар, төректәр әлбиттә, үз фикерен, үзләренең мәдәниятләренә хас булган карашты һәм ошо даирәләргә кагылган мәгълүматты инглиз теленә, башка телләргә тәрҗемә итеп, һәр ердә лә бастырып сыгарырга тырыша. Һөҙөмтәлә, Википедия кимәлендә булган халыкара ресурстарда кайһы бер бәхәсле мәсьәләләрдә башкорт халкының түгел, ә башка халыктың карашы сагылыш таба, ә башкорттыкы сагылыш тапмай. Буныһы әлбиттә ыңгай күренештәрдән түгел. Башкорттар үз казанында гына кайнамаһын өчен, үз мәнфәгатен, үз мәгънәһен дип әйтәйемме, бөтен дөнья мәдәниятенә мәгънәһен онытмаһын өчен, бындай материалдар конференция томдарында гына калмай, халыкара кимәленә yetkерелеп, монография итеп, я булмаһа мәкалә итеп сыгарылырга тиеш. Башкорт һәм урыс телендә генә түгел, Акмулла юкка гына әйтмәгәндер, русса укып кына түгел белмәк кәрәк тиһә, французса белгән яхшы. Хәзерге вакытта инглизчә лә белгәне яхшы инде.